Сәлам дуслар, мен бүген серле дөньяда милли китапханада. Һәм сезнең игътибарыгызга мен бүген үземнең иң яраткан китапларымның берсен Әмирхан Еникинең Матурлык китабын тәкъдим итәсем килә. Ничәнче сыйныфта икәнен түгел хәтерләмим, ләкин һәр вакыттагыча безгә җәйге каникулларга киткәндә шушы каникулларда укырга тиешле зур китаплар исемлеген бирделәр. Әлбәттә инде бер генә укучы да бу китапларның берсенә дә орынмый. Миндә дә шулай булды. Ике атна кала искә төшәлеге исемлек. Шушы исемлектә беренче кулыма алган китап минем булды Әмирхан Еникинең Матурлык китабы. Әлбәттә инде бу китапка тотынганда, бу китапны ачканда мин инде бер өметләр багламаган идем, бары тик аны укып чыгып, нәрсәдер истә калдырып, әдәбият дәресендә тиз генә сөйләп, котылып үземә бер галочка алырга иде исә. Әмма ләкин әлеге китапның беренче эш битүен укуга мин серле, мөгъҗизалы, рәхәт Әмирхан Еники дөньясына чумдым. Әмирхан Еникидә миңа нәрсә ошый? Беренчедән, әлбәттә, аның теле, язу теле. Татар әдәбиятының нидер матур үрнәкләре бик күп. Мөхәммәд Мәгъдиев, Гомәр Бәширов, Галимҗан Ибраһимов, Гаяз Исхакый, ләкин менә Әмирхан Еники шушы улпатлар арасында үзенең бер аерым урын алып тора. Һәм безнең халык язучысы Тукай премиясе лауреаты һичшиксез һәрбер әсәре белән укучының күңелен җәлеп итә ала. Йомшак кына җәйге җил исә. Дала буйлап кылганнар йөгерә. Кылганнар йөгерә. Ифәк шукларын еш кына селкеп, акрын гына кыштырдап, бик тырышып һәм бик кабаланып йөгерә кебек алар. Колын буйлап уйнаклап, шул кылганнар арасыннан шабасы да шабасы килә. Дала буш, дала киң, җир җылыкай, шаян җилкәй биттән сөя. Рәхәт. Һей, рәхәт тә соң. Һәм яман соң. Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васыят повесте нәкъ шушы юллар белән башлана һәм инде аңлагансыздыр, Әмирхан Еникинең тасвирлау сәләте, табигатьне, тирәлекне кәгазьгә төшерү сәләте иң югары урында. Чөнки Әмирхан Еникине беренче чиратта мин хөрмәт итәм нәкъ тә үзенә генә хас булган стиле өчен, җанлылык өчен. Кемнәргә тәкъдим итәм соң мин Әмирхан Еникинең әлеге җыентыгын? Беренче чиратта үзенең туган авылы Дәүәтисе белән элемтәсен югалткан шәһәр баласына. Чөнки нәкъ тә Әмирхан Еникинең әсәрләре аша тагы бер кат әлеге изге төшенчәләрнең хаклыгы, аларның һәрбер кеше өчен мөһимлеге чагыла. Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васыят, кем җырлады, матурлык әсәрләре һәрбер укучыда, һәрбер китап сөючедә уятачак бары тик матур хисләр. Рәхим итегез, Әмирхан Еники, Матурлык.